Кадерле бәйгедә катнашучылар һәм шушы шигъри бәйгегә әзерләүче тәрбиячеләр. Кыяфәттән күрәсез, менә инде 3 көн эчендә без 1000-гә якын эш карап, шахта базына төшеп, күмер чапкан кыяфәтләргә килдек. Ләкин без зарланмыйбыз, без бик шат. Менә шушы Җәлил әсәрләреннән тәм табучыларны күреп сөендек. Шигырь сөючеләрне күреп сөендек. Әлбәттә, шушы без караган 1000-гә якын кеше арасында барысы да алай дип әйтеп булмый. Озын сүзнең кыскасы шулай. Вакытыгызны аласы килми, кадерле, иң беренче чиратта шушы балаларны бәйгегә әзерләүчеләр игътибарына бер-ике киңәш. Зинһар өчен үтенеп сорыйм, балаларны шигырь укырга өйрәтмәгез. Дөрес аңлагыз мине. Ничек шигырь укырга өйрәтүнең дәрисе бу? Шигырь укырга өйрәтмәгез, шигырьне яратырга өйрәтегез, булдыра алсагыз. Аннан соң инде балада шигырь уку теләге тугач, ул аны ничек итеп сөйли, менә анда инде катнашмагыз. Менә шунысы кыйммәтле. 1000 балада 1000 төрле сөйләү алымы күреп кызыклы. Бөтенесендә йөрәк дигәндә йөрәкне тотып, бавыр дигәндә бавырга ябышып, хисләнеп киткәндә саташып дәрәҗәдә күзләрне кайтып булайтып сөйләү кирәкми. Аннан соң, әгәр дә бала шигырьне йөрәккә үтәрлек итеп сөйли икән, музыка да кирәкми, видеоряд да кирәкми. Әлбәттә инде ул эшләгән эш яхшы. Аңа көч әрәм иткәнче, менә бала, абый, менә бу шигырьне алыйм әле, сөйлим әле, тагы берне сөйлим әле дигән теләк уята алсагыз, иң кыйммәтле әйбер шул. Сезгә киләчәктә зур уңышлар телим. Шигырьләр сөйләп, шигырьләр ятлап, аларны кешеләргә ишеттереп, әйбәт сөйләп ишеттереп, йөрәкләренә май булып ятарлык булып, татарча күбрәк сөйләшеп яши. Очрашканга кадәр